Ижади яшәешкә юл салган, театр сәнгатенең үсешендә мөһим роль уйнаган, милли узаң уятуга, халыкны мәгърифәтле итүгә, аңарда рухи яңарыш булдыруга көчен, кодрәтен кызганмаган, бу бинада дистәләгән еллар тупланган безнең бай мираска тагы нинди сүзләр өстә булыр иде микән? Галәскәр Камал театрына заман җәдидчеләре яңа бина салдыру турында инде берничә ел гәп корсалар да, бу тарихи урынның да әле күп кенә табышмакларын аңламыйча, белмичә яши бирәбез. Бу тарих йомгагы сүтелеп, яңа юлга басканчы, татарның борынгы һөнәренә бәйле бу белемнәрне алу һәр хәлдә һәрберебезгә фарыздыр. Аның ике башы ике якка карап тора. Ул һәр вакыт уяу, ул үз балларының иминлеге, бәхете сагында тора. Борынгы умай кышы. Үй учагын, хатын-кыз башлангычын саклаган, уңдырышлылык, гаилә бәхете, җан тынычлыгын гәүдәләндергән бу борынгы символ күп кенә төрки халыкларының тарихи ядкәрләрендә еш очраса да, безнең борынгы бабаларыбыз беренче баш һөнәр ияләре булган болгарларның мәҗүсилек дәвренә караган күп кенә риваят легендаларында да сакланып килә. Ерак гасырларның яшерен мәгънә тулы бу авазы татар бизәгендә дә үз чагылышын тапкан икән. Тарих язылган менә монда. Ничек бәләкәйдән башлана тормыш, менә бер кешенең тормышы. Аны кияүгә чыккан тармакланып китә ике якка бит. Аннарысын дальше китә искә балалары, ничә баласы булган. Бөтенесе менә шулай. Менә бу якта бит ул икенче төрле. Бу якта әнә берничә. Бу якта әнә балалары аның күрсәтелгән. Аннарысын инде оныклары китә менә шулай. Һәрбер татар халкының бөтен кыйммәте дә шунда, анда ул тарих белән язылып барылган булган бөтен элгеләрдә. Каждый орнамент что-то означает. Например, если тюльпан — это возрождение. Если колокольчик — это удача. Если василек — это долголетие. Каждый элемент орнамента что-то означает. То есть испокон веков можно было прочитать по орнаменту, что там написано, нарисовано. То есть, когда, например, девушка выбирает себе щитык, обувь, то есть она должна смотреть, как она хочет себя преподнести. Так, что ли, получается? Да, орнамент был, он отличался. Если замужняя женщина, там отдельный орнамент, если молодая девушка, отдельный орнамент. Если же мужчина, то там, например, треугольник острием вверх. Если же женщина, то треугольник острием вниз обязательно. Если, например, квадрат, это означает земля. А если же ромбик, то это движение по земле. То есть столько всего, вот столько информации заложено, да, в какой-то обычной обуви. Да, в обычной обуви. Уже в X веке булгары все носили сапоги. Это был не только мужской вид обуви, но и женской. То есть это заложено в культуре нашего народа. Причем первые сапоги, найденные в Пазарыкских курганах, это 6 век до нашей эры, на Алтае, там сохранились вот эти вещи. Там первые сапожки, причем самое удивительное, что символика орнамента на этих сапожках, она очень близка к нашим. 7-нче йөз ахырында ук Урта Донның уң як яры буйларыннан Идел буена күчеп килгән болгарлар игенчелек, терлекчелек, балыкчылык белән генә хуҗалык итмичә, кәсепчелекнең бик күп башка төрләрен бу дөньяга беренчеләрдән булып таныта. Тимер һәм бронза әйберләрен эшләү, күн, затлы мех, агач эшкәртү, сөяк, пыяла, чүлмәк эшләнмәләрен һәм корал ясау белән дан казанган була безнең борынгы әби бабаларыбыз. Нәкъ менә болгарлар яшәгән чорлардан ук күнне бизәкләп кисү һәм махсус җөй белән ялгау һөнәре дә югары үсешкә ирешә. Кешене киеменә карап каршылыйлар, акылына карап озаталар дип кенә калмыйча, халыкның киеменә карап, аның тарихын белеп була дип өстисе килә. Ул бәйләүгә бик оста инде, әни тоже. Шул безнең нәселдән килә торгандыр инде шул. Шундыйга кызыксыну. Ул бит күп кеше моңа түзмәй, моны белән утырамысыңмы диләр. Утырмыйлар. Нәсимә ханым бу эшнең рәвешен, тәртибен, асылын инесеннән җибенә кадәр белгән, башны тарак шомартмый, башны гомер шомарта дигәндәй, зур осталык, олы тәҗрибә туплаган, бүгенге көндә бик борынгы һәм бик сирәк очрый торган һөнәр иясе. Иң беренче шүәкне мин авылда үстем инде. Хәзер карыйм кыйма башында шүәк.
Мен әйтәм, бала вакытым инде, мен әйтәм, кара әле ничә итеп эшләделәр икән бу, кара әле дип узырларын карыйм шулай. Менә шул минем хәзер гомер буе шигәргә ни булган, менә нәрсә дип әйтим инде. Шул Казакстан ие. Менә шуны әле уйлап җырым. Ул шуак шундый ук идеме? Сез хәзер менә без чиккән, менә безатниклар дип атала инде хәзер име, менә шул узурыя. Шул шундый узор, Шул узор, ие шул узор. Минем дәваниемнеке булгандыр инде ул. Нәфис, зәвыклы читек 40 кат тир түккәч кенә туа. Элек-электән читек чигүчеләр тезләренә агач кисәген куеп, энә урынына кабан дуңгызы, кондыз кылларын алып чиккәннәр. Гасырлар гизеп, бу эш бер никадәр җиңеләйгән икән. Кыл урынына энә файдаланыла, бүкән урынына махсус җайланма. Әмма татар чигүе үзенең төп асылыннан әллә ни ерак китмәгән. Бүтән чигү эше моннан ничә дәврләр элек кебек үк кулдан эшләнә. Оста чигүче 1 сантиметр күн аралыгында 7 тишек ясарга тиеш. 2 җипнең берсе 2 күн кисәген бер-берсенә ялгап барса, икенчесе энәгә 3 кат уралып, шул данлыклы татар җыен хасил итә. Һәм бу татар халкының үзенчәлекле бизәге генә түгел. Ул аның кабатланмас тамгасы, гасырларда югалып, юылып калмаган билгесе. Мечта у меня такая, чтобы издать какой-то большой каталог именно с этими ичигами, просто собрать их по всему миру, потому что они есть в Америке, они есть в Германии, они хранятся в музеях, как эксклюзивные, уникальные вещи. То есть там даже не понимают, как это сделано. И там везде написано Казахстан, или Узбекистан, или Средняя Азия. То есть никто не пишет, что это казанская узорная кожа. И вот это вот вернуть вот эту вот правду в этих изделиях кожаной мозаики, я считаю, это наш долг. Төп таралу базары булган аның Урта Азия, Казахстан, Үзбәкстан яклары, Сибиргә бик күп безнең менә шу арча читекләре китеп барган. Ягъни кая төрки халыклар яши, безнең менә шу арча җирлегендә җитештерелгән читекләр таралып торган булган. Минем мәсәлән үземнең Төмән музеенда, Янбай дигән авылда күргәнем бар. Анда мәсәлән бик күп безнең читек һәм чүәк коллекциясе саклана. Һәм кызыксынгач, алар аны Себер татарларыныкы дип әйтәләр. Дөрес ул Себер татарларыныкы. Себер татарлары аны бик тә яратып кигәннәр. Әмма алар аны бездән сатып алганнар арчагыннан. Моны инде берничә тәен карты булмый, чөнки аның астында Арск дигән тамга тора. Карагызлар, демәк, менә бу әйбер, менә аяк киеме милләтне берләштерүче ниндидер билге булып торган, әйме? Әлбәттә, милләтне берләштерүче билге булып торган. Төсле, кызыллы, сарылы, алтын белән чигелгән, кунышка мөгез яфраклар кыелган, инҗиләр таккан татар читекләре кайчандыр бүтән дөнья хатын-кызларын сокландырган, ымсындырган аяк киеме була бит. Әнә Есенин хатыны, мәшһүр биюче Айседора Дункан аягында да татар читекләре, рус тарихчысы Николай Костомаровның тезгә җитеп торган Сафьян оеклар дигәне дә күрәсең шушы безнең читекләр булгандыр. Халкыбызның үз милли киеменә булган карашын Гаяз Исхакыйның кәҗүл читеге дә абачык әйтеп тора. Тәмле пряник тә түгел, саплы калач та түгел, кәҗүл читек бер нарасыйның гаит бәйрәменә иң көтелгән бүләге була бит. Әмма күпме генә мактап җырласак та, суның кадере чишмә кырыгач кына беленә шул. Кайчандыр һәрбер ару тормышлы татарның өендә табырга мөмкин булган читекнең борынгы үрнәкләрен табу бүген энә белән кые казуга тиң. Читек аяк талдырмас, матур хәтер дә калдырмас ди бит халык. Менә күп кенә халыклар, мәсәлән, Идел буй халыклары, алар үз киемнәрен бик нык теге саклап тоталар, әйме, күлмәкләрен, бизәле шәйберләрен. Әмма татарлар югалта бара. Саклап тоту дигәннән татар халкының саклауга мөнәсәбәте нә бәйледер дип уйлыйм мин. Безнең халык бит инде иске икән тотада яга, иске икән тотада ташлый. Уларны сакламый. Нигәдер безнең менталитет шундый. Саклау дигән әйбер юк. Мәсәлән, музей экспонатлары арасында иң кадерле экспонатларның берсе ул борынгы кием. Ул юк, ни өчен юк? Кеше вафат булганнан соң аның киемнәрен юкка чыгарганнар, күмгәннәр, якканнар, сакламаганнар. Сакланган чакта да бик сирәк.
Орша төбәге музейын Татарстанда бердән-бер читек музейы дисәк тә ялгышмабыз. Биредә бу аяк киеменең нибары 19 гасырга караган иң борынгы үрнәге сакланган булуы билгеле. Вакыты җиткәч, агач та, күн дә чери шул. Иң борынгы үрнәкләре сакланмагандыр инде. Читек ул гомумән бик дөрес ул читек менә шыдам аяк киеме дип үзебез анайым, күн аяк киемнәре, натураль күн аяк киемнәре гомумән шыдам, әмма шыдамның да бер чиге бар, чөнки ул натураль әйбер, ул инде тиешсез шартларга килеп белә икән, таркала чери, шуңа күрә археологиядә дә күн әйберләр табылу ул бик яхшы торган әйбер түгел, ул чери һәм таркала торган натураль әйбер булгач, чери һәм таркала юкка чыга. Казан ортының кайчандыр татар читеге каласы дигән даны халык арасында киң таралган була. Орша милли аяк киеме тарихы Кылашы авылыннан башланып китә. Бу якларда бу һөнәрне белүчеләр бик күп булганга, Кылачыда гына түгел, күрше авылларда да башмаклар, читекләр, кисү, чигү, әзерләү буенча артель нокталары эшли. 1972 елда Оршада 3 катлы биналы фабрика төзелә. Бик зур оешмалар бит инде үз заманы өчен, Советлар Союзы өчен, ТССР өчен инде бик зур оешма була, 1600 кешене эш белән тәэмин итә. Аның өчен салалар, тулай траклар салалар, махсус йортлар салалар, балалар бакчалары, китапханәләр, хәтта урамда инде шушы читек фабрикасы эшләр өчен махсус кыйда каздылар, ягъни үзенә күрә бер тулы бер комплексны тәшкил итә ул Орша эшләр бистәсенең. Була бар бит инде хәзерге вакытта да бар Орша милли аяк киемнәре фабрикасы тукталышы бар. Үзенә күрә бер халыкны эшле һәм ашлый торган бер урынга әйләнә. Фабриканың иң матур чакларын хәтерлисезме, юкмы? Шул 75-ләр, 82-83-ләргә кадәр. Ул самый Гөрләп яшәгән вакыты бөтен әйбер китәдер, бөтен әйбер сатыладыр. Көнгә фабрикадан 3 фургон машина чыгып китәдер. Көндә 3 фургон машина чыгып китәдер төрле якларга. Шуннан соң чиккән әйбер җитми башлады, чигү җитми башлады. Орша фабрикасының баш технологы булып эшләгән Фидаил әфәнде бу олы тарихының тере шаһиты. 1980 елда бу дөньяны якасыннан тоткан, фабриканың мал-мая туплаган иң матур данлыклы чакларында татар читекләре атаклы Лейпциг ярминкәсендә алтын медальгә лаек булып кайта. Бу тарих сукмагына җитмә арты җитмә хатирәләрне салып барганда, бүген аның хәтерендә әллә нинди вакыйгалар, заманча технологияләр кертелгән, күнне кисү машиналары алынган, кыл урынына инәләр уйлап табылган заманнар, йөре сырлы-сырлы чигү чиккәндәй калкып чыга. Biz bugün mesela kibitlerde, bazarlarda maşına bilen çikken әйберләрне күргәнебез бар. Айырмасы бармы, юкмы? Бар, конечно, бар. Конечно, бар. Бу, во-первых, үзенә-үзе тарихлы әйбер име. Во-вторых, моңа машинка белән чигеп булмый. Безгә фабрикада эшләгәндә кайтканнары Германиядан Зингер машиналары. Исмасы. Алар карадылар, нитләр, ясыйбыз диләр шундый машинканы. Киттеләр. Алар ярты елдан соң килделәр, булмый диләр. Моңа машин куйлап табып булмый диләр. Әмма күрәшәгең күмер ашата диләр шул халыкта. Ни хикмәт, күпме Орша ягы кешесен йортлы, икмәкле, маллы, белемле, һөнәрле иткән бу фабрика СССР таркалганнан соң барысын да тармар китергән үзгәртеп кору чорларында яшен суккан агачтай сынып төшә. 2000 еллар башында ул эшчәнлеген бөтенләй туктата, банкротлыкка чыга. 1,5 кеше эшсез кала. Ничә йөз кеше башыннан кичкән, ничә мең төрле хатирәләр бит бу. Бу Орша төбәге икътисадының иң зур югалтуы гына түгел. Бу татар милли сәнәгатенең, гамәли бизәлеш сәнгатенең дә зур бер трагедиясе була. Орша халкы киеп йөрде. Йөрде. Нишләп йөрмәсен? Ул бит йомшак, натуральный бөтенесе.
Ул бит бөтен дөньяга таралды. Нишәп кенә ул шулай таралып бетте, аңа бөтен кеше шаккатты инде. Халык шаккатты инде, әйме? Бетерелде бит инде, ул менә шуны поддерживать итмәделәр истән. Халык кайгырды менә эштә. Кайгырды инде, шуның кадәр кеше эшсез калгач кая барасың? Аннан ул эшсез калгач өйдә түбәтә яши башладык инде, үзебез әйберен алып, үзебез сатып, шуңа тукланып яшәдек инде фабрика беткәннән соң. Башта 3 ай өйрәндегез, әйме? Аннары инде үзегез керешәсез. Монда бер инде теге институтлар, училищелар бетереп килмәгәндер инде халык. Без бит Кылачыда башлады инде. Кылачыда монда килдек. Ничә яшьтә идегез? Ул вакытта мин 15 яшь тулды, мин эшкә кердем. 15 яшьтә. 30 августта 15 тулды, беренче октябрьдә эшкә кердем. 15 яшьлек бала бит инде, әйме? Шундый авыр эшкә керткәннәр. Барыбер ул елларны сагынасызмы, юкмы? Ничек сагынмыйсың инде? Картлык, яшь сагынасың инде, бала вакыт сагынасың. Күңелле идеме барыбер теге авыр булса? Бик күңелле була. Ул теге аны коллективы да бердәм бик. Шулай бирдә минде. Менә әле дә күрсәң дә шул бер яшьтәге кешеләрне якын туганны күргән шикелле кочаклашасың. Барысы да аларның белгечләр һәм алар уникаль шәхесләр бит инде. Алар бит инде традициямда бит үзелә. Ул әбиләр бар, алар шурында яшиләр, алар эшли беләләр, әмма хәзер бит инде алар эшләмиләр. Һәм алар иң начары алар үзләреннән соң менә шу эшли белә торган кешене тәрбияләп калдырмыйлар. Элекке заманда менә шундый эшкә өйрәтү системасы булган. Ул система бит үзелгән менә шу фабрика булган нәтиҗәсендә. Ул фабрика үзенә күрә бер мәктәп булган. Эшкә өйрәтү мәктәбе. Шу шәһәрләрне яшь булган тапшыру мәктәбе булган. Ул юк бит. Шундый читекләр кигән халык белән, үз халкыгыз белән горурланасызмы? Горурланам, бик горурланам. Бу ай бер юк бер җирдә. Мен вообще ничек саклап торам? Менә бу айда 2 яшь кызны алып карадык, име? 5 көн эшләп карадылар, да технологиясын өйрәнделәр, име? Ну, эшләмәйләр, зарплатасын ученический түлибез дибез, өйрәнәбез, потому что бетә. Менә бетә, берничә булган. Фатих ага Хөсни әйтмешли, тавык кытаклаган сайын алтын йомырка салмый шул. Арча төбәгенең дә бүген алмаган тавыктан, салмаган йомыркасыннан чыкмаган чебешләрен күреп булмый. Барышның җаен рәтен белгән Фидаил әфәнде күзләре сау булганда, бу борынгы һөнәргә кайчандыр бухгалтер булып эшләгән хатынын Резидә ханымны өйрәтеп калырга җитешә. Бүген аларның махсус тегү цехлары, чүпрә сыман ташып торган заказлары да юк. Татар җыйы белән, арча ысулы белән читек чүәкләрне өйдә җитештерәләр. Әмма шәкерт көтеп зарыккан остазларның күңелләрендә инде күптәннән шик-шөбһә ияләшкән. Арчаның осталары, читек серләрен белүчеләребез улыгаеп, картаеп бара. Багана ауса, аның коймасы да авачак бит. Бу һөнәрне дәвам иттердәй яшьләр табылмаса, борынгы кәсепнең югалуы да ихтимал. Менә хәзер bir yıl kaldı benim пенсияга кемәйтмешиме. Менә шуңа аштырырга инде. Но аннан соң жалко, конечно, его бросать кемәйтмешли теге туктатырга ул эшне. Тагын күпме эшлисе бардыр инде. 2 елдырма, 3 елдырма может югала дип переживаю инде бик каты. Димәк, үзегезгә күңелегезгә хуш булган эш инде, әйме? Ә нәрсәсе белән хуш? Ну, эшләп утырасың, кулы инде бик матур бит. Заказчик килә икән, менә бер киресенә катып, менә шулай кирәк түгел, менә булай дисә, андый нәрсәләр дә була, менә кирегә бара торган. Ну, бик сирәк. Кеше в основном ала инде, бик рәхмәт әйтеп алалар инде. Менә күптән түгел Сахалинга җибәрдек, алар да бик рәхмәт әйттеләр инде. Ямалга җибәрдек бер айлык читекләрне. Сатып алучыларның, менә аларның күбесе нинди яшьтә кешеләр, кемнәр күбрәк килә? Төрле. 25 яшьтән алып 75-кә кадәр. Читекләрендә эшләтәләр шундый кешеләр. Яшькә карамый монда. Монда бөтен шикия моны. Бу нәрсә белән бәйле? Бу нидер теге модага дом белән бәйлеме? Әллә инде киресенчә халык ничектер үзенең нинди милләткә шулай дип халык үзенең милләтенә якынлашасы килә торгандыр, наверное, шулай дип аңлыйм мин. Шулай шул. Чәчелергә дигәндә генә без оста, җыелырга дигәндә бугаулы. Милли ая киемнәрен, чигүле чүәк читекләрне бүген музейларда, биюче кызлар малайларда гына күреп була. Донлыклы арча фабрикасының эшләнмәләре халкыбыз яратып йөргән Камал театрының киң фойесында да саклана икән әле.
Без барыбыз да күрергә күнеккән, әмма артык игътибар итмәгән, хәтта утырып та бармаклар белән капшап караган татар бизәге, татар җые белән чигелгән менә бу йомшак кәнәфиләргә, төсле күн белән бизәлгән диварларга күз сирпегәндә, халкыбызның бу аянычлы язмышын аң үлчәвенә янә салып карыйсың. Әгәр дә баланың күңеленә без сеңдермәсәк бу әйберләрне, укый йортына бит инде ул килдең дә диплом алдың да китергә генә тиеш түгел син. Үзеңнең кыйммәтләреңне саклап, шуны буыннан буынга бирә калдырырлык итеп, менә шундый специалистларны җыярга кирәк. Шундый кешеләрне булдырырга кирәк, шундый балаларны тәрбияләргә кирәк. Монда тәрбия бик төптән үк карасаң, монда иң мөһиме тәрбияше салынган. Казанның халык сәнгате техникумында бүген төрледән төрле һөнәрләргә өйрәтәләр. Бу һөнәри белем бирү йортында 500дән артык студент укый. Аларның һәрберсе, Алла кушса, менә дигән кул остасы булып чыгачак. Сәнгать бизәү эшләрен башкаручылар, агачтан эшләнмәләр җитештерүчеләр, нәфис әйбер ясаучылар һәм чигүче тегүчеләрне дә техникум остазлары әзерләп укытып чыгара. Безнең только вышивка сакланган. Вышивка бит ул общий смыслы. Анда аның теге әле безнең татарныкыда түгел, ул рус вышивкалары сакланган. Мин вариативный частька кертем кожаный мозаика, традиционное бытование, традиции бытования местного населения дип шайтырып кертеп куйдым мин аны. Аны тоже сакларга була. Әгәр дә күзеңне йомсаң, аны, конечно, кирәкми бу сезнең батмый дип торучылар анда күп яктан карап. Без аны саклап калдык, бүген кожаный мозаика безнең бик әйбәт эшләп килә. Күпме сынаулар үткән, тормышның зәһәр якларын үзенә йоктырган, әллә ни шифалы яңгырлар күрмәгән милләт агачыбызның куе ябалдашы астында торырга әле исәбебез бар. Ихтыярыбыз җитәрме? Тун якасыз, читек, саурыйсыз булмаган кебек, илдә кешесез калмас әле. Безнең бит инде яхшыга гына өйрәнеп беттек. Сатып алабыз да, шуннан купи-продай ясап сатабыз да, әзрәк кенә акча эшлибез. Но неужели шул акча 2 тиен акча өчен син микибән булып, бөтен милләтеңне сатырга тиеш? Без аны менә киләләр хәзер Кукмарадан 2 олы яшьтәге 2 ханым килде, укый. Бит кыйммәт, кирәк бит алар. Аның авырлыгы юк, аның эшләсәң, бу сумка вообще бер көндә ясала. Аның бернинди дә авырлыгы юк. Миңа калса, булар авыр әйберләр түгел, эшләргә була. Күңелеңдә булырга тиеш. Күңелеңдә әгәр дә орлыгы бар икән, безнең бит инде барыр салынган, безнең татар кешеләре төрле милләт булсын кайсы милләттә. Күңелдә бит салынган безнең ниндидер традициялар, ниндидер һөнәрләр сакланган, алар бар. Алар үзләреннән үзе тибеп чыга. Миннән шулай чыкты инде, белмим. Безгә кирәкме монда читекләр хәзер? Татарларга кирәкме? Читекләр татарларга кирәк. Әмма читек белән параллель кирәк башка төрле аяк киемнәр җитештерү сәнгатендә. Дагыстанда ялгышмасам 19 аяк кием фабрикасы бар. Үзләрнеке. Бездә күпме бар? Казалось бы, ну что там, вот менталитет или что-то, да, но мне кажется, если в кожаной мозаике что-то делаешь, сама техника, она очень сложная, она кропотливая, она, ну, я бы сказала, даже дорогостоящая. Если в ней что-то делаешь, то надо уже говорить о важных вещах. Вот. Не просто делать красивый какой-то узорчик, вот, или узор, вот, а говорить о вещах, которые могли бы помочь разобраться. В себе в первую очередь, да? И в себе в первую очередь, конечно, и в том наследии, которое нам досталось. Минем әти бүген Казаннан кайта. Улмы? Ул миңа саплы калач китерә. Аннары миңа читек китерә. Яңа читек. Аның саурысы синең апаңның намазлык чигә торган үрнәге кебек чәчәкле була. Гаяз Исхакый безгә язып калдырган бер малай хатирәсе һәм аның кәҗүл читеккә бәйле булган тормышка ашмаган өмет хыяллары, борчулары, җан газабы, сыкранулары зур бер халыкның милли киеме читеккә булган мөнәсәбәтен чагылдырадыр. Бухар патшаларына да безнең читекләр татымаган. Аларның бит бар нәрсәсе йөрәккә хуш. Йөргәндә шыгыр-шыгыр көй чыгарулары, тип-тигез итеп киселгән булулары һәм хәтта яңа булып саклансын өчен каз мае белән буялган булулары. Кәҗүл читекнең исен дә белмәгән, әти әнисенекен дә киеп карап үсмәгән хәзерге заман балаларына
бу хыяллар артык. Әмма үз кабатланмас киемен, үз гореф-гадәтләрен, үз тормыш рәвешен тудырган халыкның тарихта тирән эз калдыруы күңелләргә горурлык хисен өстәп тора.